Хайры сағатта, құрматлы достар, шулай деп, өфі вақыты өдішін башлап та кеті, әр вақыттағыса біздің тапшыруға шылтыратып, өдігіздің барлық қыраударығыды еткір Аллахығыз. Тур эфир телефону өзгәріші, екеуді 95-92 өфі қалғаны коды өсуді 47, WhatsApp хандары 2-9-37-24-24 шылтыратулар көтәуіз, әмінде әлбетті барлық қыраударығыды, сәлем құтлаударығыды еткірген мүмкін біздің тур эфирға. Көптен түгіл, достар, менің яратқан артисымдың туған күні болды, һәм ыссын мағынағында шундай шәп байрам өтіп кетті өзінің туғандар арасында біздің аралар түгіл, һәм ұшы байрамды давам етем деп 27 апрель барысында Башқұртстан дәулет концерт залына қонаққа шақыра, ол да бұлға яратқан досым Зайнидин бізге қонаққа келді, оның қатынымы Нұргинова, қайырлы кез. Асын көңілден көруіме бек шат, бұны ұшы эфирда. Захир, асын көңілден юбилейің мұна құтлайым. Неме айткім келе, 30 яштан хуңда бар Тормуш екен, прикинь. Мен аны өзім де ойламағаным. Сөнке мен 30 еш еткен мәлді үш күн қалғас, шундай депрессияға іліккенім. Ең шундай депрессия болды ма, жоқ? Жоқ, менің депрессия болманы, ләкин байылғы ел төбетеймін 24-сі ел, мен есіктір шундай қылы ел башланды төбет алам. Сөнке мен 24-сі елда 2 ай алттым. Бірінші тапқыр, мұна мен ғұмыр бойына көп өзімді еслейм. Мен әр уақыт эшлейм, неме ойлап соғарам, эшлейм, концерттар эшлейм, қайдалар барам, йөрейм, сетілдерге сығам, хүйләшам, аралашам. Бұйыл 2 ай бойына ялттым, һәм бірінші тапқыр мұна ғайләм менен бірге болып, қыдымды құсақлап хүйіп, Алла бәрі 12 ай бола қыдымы. Һәм енді айта алам, 30 яшқа мен рұсайтымшлай осознанно аяқ бастым, һәм енді хатта туған күнімді мен зурлап өткәргім келмейді. Именно туғандарымды сақырып, яқын кішілерімді генә сақырып, туған күнді өткәріп бердім, Аллаға шүкір. Һәм енді барыбір менің достарым көп, бітті әлейді, бір қасан келеміз, бірді қасан сақыраһың. Һәм енді барыбір юбилей концерттан эшләргә тип, 27 апрель Алла бирһә, Башқұртстан дәулет концерт залында программа әзірлейбіз, әліге мәлді костюмдар тіктірәбіз, яңы постановкалар эшләйбез, йырдар язабыз, көйләр эшләйбез. Һәм инде шундай мақсатынан әліге ешеп етабыз. Мына көптен түгел мына килеп тә сықты біздің шундай афиша, юбилей концерты боласақ. Әйшәп 3-0. 3-0, 30 битінде. Әлі үшінші концерт бұлғын. Үшінші концерт түгіл, бұлай өфілі менің 12-сі концерт. Өфілі. Ел хайын ішлейбіз, бұлтыр мен 3 концерт қойғайным. 3 күн Башқұртстан дәулет концерт залында 3 күн концерт қойдым. Бұл енді мен айтып тұрмасқа болдым, бір гіне концерт, юбилей кесе айтып өткерем. Мұна, Аллаға шүкір барағында әлбетті мұтлық рәвіште күтіп қала ол. Біләбіз, кәләш алдың, Аллаға шүкір бәпейді туды, һәм көптен түгіл мұна біз көрәбіз хені тек социал сілтердерді гіна, Регина, мұна ұшы тура эфирларға кегенің болды ма ол? Екінші бәлкі тапшыруларға? Жоқ, бірінші тапқыр бүгін. Бірінші тапқыр. Хенің мәнді танышып өтке келі, хен қай яқтаның? Мен Ғафури районда туып өстім. Ләкин әсәм яғына қайтып, Көрсен районында өстім енді. 12 яшқа текілім, шынан Уфаға келіп, Өфі дәулет нефть университетіне поступайттым да, Уфала қалдым енді. Уфала 10 ел бойы яшайым. 10 ел бойы. Несек артист тың қатыны болуы. Қиын ма? Жоқ, мен ақшай. Сөнкі мен өдім шындай кіші байрамдар яратам, движение яратам. Мен даже не могу русайтмышле представить, несе екен ол шындай ябай тұрмышман яшәрге, қайтырға, телевизор қараға, тек күнәйді отырға, шуға мен шындай байрамлы тұрмыш бек ұқшай, Загир ұқшай. Изе ол тыныс қына. Шуға көрі біз... Мұна гастролдарға сығып кетті. Айлап түбейті егінді. Айлап түгіл енді. Айлап сықмайынды. Жоқ. Несек, әлі бұл тек ғайләні тек әгерді айырылып тұрған мәлдерді керігінсә нығытамы әдің ғайләнің тұтқағын? Несек өлейім? Нығытадыр ол, мен өлейім. Хағына қылдыңды? Хағына бұды, әрсақ. Звончы. Хәзер ул текем айтып бермейді гастрольді айлап. Мұна сықақта 5-6 күнге бардық, қайттық.
Çünkü Moskvaga barhanda 2 saat osahan, ikinci ilge barhanda tigine bir günde barıp 2 günde kaytahan. Mesela bizden 21 aprel Özbekistan'da konsert. 20 Osabada 21 tünde kiri kaytabız. Özbekistan'a barıp 2 günde bitinde eğlenip kaytabız. Amına min bilem hezin nisik tanışkanıгызda. Ol da bulha bizden Zahir ay boyunda yüzüp ketip bargan melde. Rosak kelibsiz. Матур гына бер кызыкайды күрүп калган. Бул сурашуу нисек булды? Мына мин Захирдин билем версияны албетте сеникин да билгим келе. Биринчи тапкыр нисек булды ул? Уй булдымы ошундай кишиге айтып экен кеуге сыгырыңды? Ой, нисек булды. 20-нче ел, ковид елы бит инде. Университет тамамладым да. Ховенан yüzüp кетерге oldu. Ай буллар. Ял этергә захотелось инде меня. Чит элдерге сыгы булмай, шуга без Башкортстанда нисек ял этергә икәнен эзләп башланык. Ахиретем менән шуннан бер социаль селтәрдә таптык объявление сплав инде. Ул Загирдың сплавы булманы, икенче сплав. Шан бер нисә сәгать калгас, ул сплав безгә отмена берделәр. Шуннан без судорожно инде эзләп, кайта тагын барырга әйберләр йылган бит инде. Загирдың сплавын күреп калдык. Мин вообще белмәм, кем икән ул Зайнетдин. Но объявление шәп инде. Бронировать иттек тә үз урын гына калган. 100 кеше йыганнар. Без как раз өсәү генә. Шул китеп бардык. Акшаны инде йөдеп барабыз. Алдан бер катамаран китеп бара. Йөдеп бара. Эрегенә бер мужик ята анда. Ете кызыкай эшләп китеп бара инде. Был йоклап ята. Мин инде янем кыя, был инде что за нәмәкәй икән, что за наглец дип уйлыйм инде. Азагир арыган икән. Организовать иткәндә көне буе йокламаган да, шуны адыха итә инде. Шунан Тимәк, Болгария монан рәхәтләнеп торып йөзеп китеп бара. Хатын-кызлар эшләй. Захир йоклап ата. Инде ул Загир икәнен. Шунан йөдеп килә инде. Привет, как дела дип сорай да. Тагын китә, оялсан гына. Шулай танышып киттек инде. Гашык булдым да бер күрүдән. Һөйләшә алмыйм да. Теге килһәм йөдеп килдем да, калтырайым да китәм. Сәлам тием да, хәлләрегезне тием да, шуны башка бер һүз әйтә алмыйм. Шайтып йөрелеп көне буе йөрнем инде анда теге. Ну, булалар инде шулай. Минем ондай тойга беренче тақыр булды. Мин юкна уянып киттем, да йөд кеше сплав ягайнык. Мин нимәгә кызлар гына йып алдым? Чөнки егетләр әз, кызлар бары күбрәк теге. Һәм һәр бер катамаранга күбрәк кызларды һәм бер-ике егет утыртырга тырыштым инде. Һәм иң адаккы үзем йөреп киттем. Анда бәләкәйрәк кызларды алып калдым. Кемнәрде карап йөрергәрәк, мәктәптә укыган балалар да бар иде. Шуларны үземнең катамаранга утырттым да, карап, нитеп батып куймагандар дип куйдым. Чөнки мин битендә оештырусы, ответственный. Һәм ана шул моментта мин Регина күреп калган бер тапкыр. Бул һеҙҙең йөҙөү нисә көн буйы барды? 2 көн. 2 көн буйы барды. Нисек барлыкка килде? Нисек һеҙҙең беренсе диалог барлыкка килде? Әллә Регина һин үҙең дәмешләнеңме? Әйҙәле Захир Бер сагына һөйләшеп бардык, мин ахиретем менән һәм дусым менән. Загир уйлаган инде, был урыс кызыкай нисек ага нисек булды подойти, курккан инде. Шуннан мин бер тапкыр башкортча һөйләшеп ибәрдем дә, был аптыраган. Шуннан дусларга нимә әйтәм, был минем фатым будущий Мин уянып киттем дә, ул минең кәләш дим бит. Бөтәлек көләләр. Теге мин икенче катамарда китеп барам. Шан мин теге үсеп киттем, ничек көләләр икән. Сумдым да йөреп киттем. Килһәм танышып киттем, катамарандагы кешеләр белән таныштым. Анда бөтәһенең дә урыс исемләре Регина бит инде. Был да урыс телендә дип уйлыйм башта. Монда настроение төштө бит инде. Теге барыбер теге кәләш дип әйттем бит инде. Үзеңнең милләтендән булган кәләш теләк бар бит инде кәләш алырга. Шуннан адак башкортча сөйләшә башлаган, аптырап киттем. Мин башкортмын. Башкорт бит, әсәй башкорт теле укытучысы, атайым башкорт теле укытучысы. Там ой буга, всё, нормально. Минең кәләш. Минең кәләш. Шуннан шул ул шу эрегенә бер ай тирәһе менән добивался еще. Әдәле ул. Ярты ел йөрергә кирәк булган иде. Үзе аптырайынча булып тип тигән добился икән дип. Артынан югырам, әйтәм, бул миңа әйтә,
Хин теге серьезно ойламайыңдыр ул тиген болуп туруп миңа номердер берейин. Айтып, мына Яйлап. Ол дейінді. Стратег. Мында бізге харау келген WhatsApp хандарына хайырлы кез. Зайнидиннің қатыны неде де бұға музыкал инструменттарда ойнаймы екен деп сұрағандар. нерваланган. Идеально қаттын, не білейін. Былай Пока Загир үйретмен әлі. Күдіп үйрейім. Так, тағы бір харау келген. Яңы клип. Ну, можно сказать. Команда адрак ойнайын. Непрофессионально. Былай уюк мы неде де бұға инструментта ойнарға үйренерге? Бар. Меня скрипка оқшай, виолончель оқшай, Загир күләйінді. Ең қойын. Ең қиын. Инструментар ең оқшай деп. Амына біләһі уюк мы біз Захирма бір мектепте оқыны. Yok bilmedim. Biz bir mektepte okunak hem indi Gazel Muhammed isimdagi muzikal gimnaziyalar birga okunak. Biz demek biz Zahirman 2006 yıldan beri tanışbız. O vaqtda Reşit Tuysini aytganday, hinin birinci ustazlarının biri buldu tip ayttam hata olmasa evet. Çünkü türlü tiyatrlarda bizim bitimde Lira var. Lira payı biz öğrete turgan театра сирдерге, амына Захирдың бейу сирдеріне бірінші тапқыр әгерді мына Решит апай Туйсин өйрәтті деп айтсам хата болмасы бет. Менің ол Ания деген бейу коллективі бар. Біз сол коллективта бейіп үйрендік. Мына Карина магазияларыма бізге шылтырату бар шықылы бет. Алло. Алло. Ага. Ниттен бері генеге хайырлы кеш. Хайырлы кеш. Хайырлы кеш. Регина, сондай шәп жігітін электіргенсің. Зайниттин, бітін Уфаны дүбірдетіп, яңғыратып, шартлатып концертлар алып бара. Молодец. Ғымыр бойы бәхетлі болыңыз балам, ұзын ғымырлы болыңыз. Бір-біріңізні сүйнейсе, бір-біріңізді оңнап ешәгіз, бәхетлі болыңыз. Бик рахат ондай кісі біле есірге, ол бик жеңел сондай, очень, нешіге айтерге енді, живой кіші шулхатли мәне. Молодцы. Рахмет сізге. Бәхетлі болыңыз балам, ұзын ғымырлы болыңыз. Рахмат дұрыды. Амин. Рахмат. Шылтыратқаныңыз мына шундай тілектерді келіп етті біздің тура эфирда. Құрметті достар, айткандай 295-92-72 біздің тура эфир телефоны, ФК-ларының коды 347, WhatsApp хандары 237-40-24-24 барлық болған хыраударығыды еткер алғағыз біздің тура эфир телефондары ашаға, һәм енді WhatsApp хандары аша мүмкін. Бұндай хыраудар еткерге, һәм бізге тағы бір хырау келген. Зайнидин яңы клип қасан сығара екен, деп шундай хырау келген. Ой, әлгі мәлді бірнесе клип үстінде әш алып барабыз. Мен енді теге олақ қана ердар сағармай алдым. Сөнке теге бір этап ердар сағарып, һәм әр бір теге артистің болаларында жындай моменттары теге қайбір ердар ядағыңда ішлейіңда бетінде кешке оқшамас көп. Несек теге ойлайың бетінде шынан хатта шуны ойлап, өдемді тегенсігетейім ышандырып тветейім екен, хатта дар ердар ядмай алдым отаққына. Қадыр енді бұна көбірек ердар ішей баштандық, бірнесе дуэт ішленік бұд. Алла бір өді біздің шәп артисттар менен, олардыла көріше кетті ойлайым. Ошы күндерді мен қыдыма бағышлап бір ер елғайным, қыдым туған күнді. Шул ерді алла бір бүтін площадкаларға сығарға тырышымын. Һеҙҙең йырға ҡарата нисек, йырларға ярата һығыҙмы юҡмы, әллә душта ғынамы? Мин яратам йырларға. Даже вокальный мәктәпкә йөрөгәйнем. Сценаларда йырлағайным. Миңә оҡшай. Беҙҙең даже Загир менән туй йыры бар. Рөстәм Ғиззәтуллин беҙгә бүләк итеп туйыбыҙға йыр яҙғайны. Шуға зур сценаларда анылай йырланыҡ. Уй юҡмы, бергә ҡатын менән ниндәй ҙә булһа проект түгел инде, мәсәлән, ғөмүмән әйткәндә, бер-ике йыр сығарырға. Минең юҡ. Нишәп юҡ. Ҡайтҡа сөйләшербеҙ әле тигәндә. Ну, бик тә теләге булһа йырларбыҙ. Мин Регинаны артист булһын тип теләмәҫмен. Теге Медина кеше булырға теләге булһа, мен һәр ваҡыт ризамын. Әгәр ҙә үҙе теләге булса инде. Теге сөнки артист профессия бар, бер ауыр профессия. Бына күп ҡатын-ҡыҙҙарҙы, артисттарҙы ҡарайым, улар
барыбер өйдө турмайдар, һәр вакыт юлда, һәр вакыт нидер түндәрен студияла яздыралар, көндүз выступательләр, һәм шул Уның арасында баланы бала кара кентегер. Теге ябай тормыштың теге матурлыктарын күрмәйдәрдер ул түгеләйм. Һәм шуңа күрә мен инде Регина нимә эшләһәлә, нинди генә проекттар эшләһәлә, нимә генә уйлап сыгарһала, мин һәр вакыт ризамын. Ләкин теге тулыһынса артист дип теләгем юк андай. Белмәйм, үзенең теләге булһа, мин инде каршы килмәйм әлбәттә. Бер вакыт бер йыр гына йырларга ла, и всё, гастрольләргә йөрмәккә. Кунактар да йырлар бар. Шулай дип, хәерле кис дип безгә хәбәрдар yetkерәләр. Иң истә калган концертыгыздагы кызык хәл, сәламәт булыгыз, уңышлы һәм тыныслык дип yetkергәндер һезгә. Шундай хәбәр. Так, иң истә калган концерттагы кызык хәл. Уны кызык хәлләр күп булды инде ул. Иң беренче концертымда кызык хәл ул теге миңа өр-яң костюмнар тиктеләр. Шундай теге төлке койрыктары менән һәм шул төлке койрыгын шайтып ситкә элеп куйганнар инде. Шайтып кайышка эләгеп. Шан бер вакыт чыгыш яһайм, караһам зал рәхәтләр бөтәһе телефонга төшерәләр, бөтәһе көләләр. Мин аңламайм бит инде нимә булган. Мин дип охшайм икән дип уйлыйм. Хәзер иши уныгырга дип бейм, иши уныгырга дип йырлайм. Бер көй, ике көй. Шуннан кешеләр сәскә тотып сәхнәгә килеп сыктылар да бит инде бер катын килде дә әйтә: "Хост подправь" дип. Теге ситтә торган төлкенең койрыгы кайышым әйләнеп киткән дә алга килеп баскан. Мин ике йыр буена ошо алда торган койрык ошайтып теге Тегеләй була йөргән. Тук тегеләй була, товыкка тикем бит койрык теге төлкенең койрыгы була. Бана. Шан бүтән халык көләме там бу не иң истә калган момент инде. Һәм константында бөтәһелә теге ул момент теге юморга әйләндереп тә куйдык, бөтәһелә теге шулны нык итеп исләнәләр инде. Һәм тагын бер момент без гастрольләрдә йөрибез. Зилия Бахтиева, минең команда, Белорет каласында концерт куябыз. Хәзер концерт бара, бер 5-6 йыр. Башта мин башларым да бит, Зилия Бахтиева килеп сыкты. Теге безнең халкыма дигән йырды башкарып торабыз. Бер вакыт безнең компьютерыбыз теге шуып на музыка бара бит инде. Тинле хундыла гуй. Бүтән компьютер хунды, бүтән музыка хунды. Хәзер нимә эшләргә? Без ярай теге пока звукорежиссер бремя разбираться, бремя уйный работать, мин курайда уйныйм, Зилия йырлай, Хомылда уйныйм, шаяртабыз, бейбез. Хәзер концерт куя башланык. Бер 15 минут тирәһе, 20 минут тирәһе микән музыкаһыз теге мин курайда уйныйм, Зилия йырлай, шайтып концерт куя башлады. Һәм бер вакыт сахна артына йөгереп килеп иткән безнең администратор егет ул вакытта Арслан Хайбуллин безнең администраторны. Арслан әйтә бит инде всё, весь хунды ноутбук эшләмәй, безнең музыкалар юк. Всё булмай бүтән сәтивит инде. Шуннан нәйтә, мине сәхнәгә сакырды. Администратор әйтә. Мен там ярай, мин каршылык Арслан Хайбуллин ул сәхнәгә килеп сыктыла. Һаумага шулай мине килеп сыкты инде безнең музыканы теге эшләмәй. Шуга мин үземнең йырдарымда йырларга булдым ди. Хәзер ул миңа әйтә, бар тизрәк сыкта сәхнә артына, бер нимә уйлап сыгар дип инде. Оны оказывается 2 йыры булган. Теге студияла эшләткәндә, шуның телефон аша куйганда, хәзер мин штып әлегә моментта беренче регулер төнсен, үзе сыгып йырлай башлады бер вакыт. Бана. Хәзер мин йөгердем диджей янына. Һәм ноутбук юк, флешка ла трек, көйләр юк тоже. Уйламак та инде флешкага скачырга дип. Шуннан хәзер киттем директорның кабинетына. Барып, онда стационарный компьютер тора. Теге зур. Шуны йолкып алдык та битне китереп куйдык стационарный компьютерне. Хәзер интернет эзләп, телефон аша булган йырдарымды теге минусовкаларын почтадан скачивать итәм дә, бунда ташлайм бит инде. Шуны егетрәк күрәттем дә. Һәм 2 йырланы мин сәнә килеп сыктым. Шайтым да шулай ситуация шундайрак. Гафу итәргә но халыкка набар токшаны. Теге бит ысынлап та мына ысынмаган концерт булды ул теге. Әзерләнгән концерт түгел, уйламаган концерт. Шуннан диджей нимәне скачать итеп өлгерә, нинди музыканы. Шуны куеп бирә, без уйнайбыз, йырлайбыз, шул тикем матур концерт үтте.
Шул тикем стрессовый концерт булды инде. Но Курканга куш күренә бит инде. без ул концертты матур дип алып барып чыгардык. Шуны нык истә калды. Мына гомумән әйткәндә, мин хаталанмасмындыр дип уйлыйм, чөнки һинең был ижад юлыңда мин күреп бардым. Чөнки мин исләйм һине шул КВНда катнашканда, һеҙҙең бит инде Марсель Мөхәммәдияров менән бергә Быт-Былдык командаһы булды. Унан һуң бит инде һин бераз йырлай башланың. Һәм унан һуң берниндәй бер вакыт килеп битте. Һәм гомумән Зайнетдин проектын булдырга булдың. Ошо мына Анка-тинке йөргән сактарыңдан һуң мына Зайнетдин проектында башлап китер өчен тәү сиратта кайдан көс алдың беренчедән? Икенчедән, нишләп ошондай форматта эшләргә кирәк һәм ошо форматта барырга кирәк дип һин башыңа нисек инеп китте ошол? Беренчедән теләгем нык дөрүне. Мин нимәмен генә шөгыльләнмәдем. Беренче курста укыганда, мин Өфө сәнгать институтында укыдым, театральныйда. Мин ярты ел укыгандан һуң укуымны ташланым. Чөнки утырдым да уйланым. Мен хәзер 5 ел укыһам, укып беткәнче миңа 23 яшь була. 23 яшьтә минем бер нимәм дә алмай. Дипломым гына була. Мин 23 яшьтә уже зур кеше булгым килә. Һәм укудан киттем дә бит инде. Әлбәттә, ата-әсәй риза түгел бит инде уларга. Иң мөһиме диплом бит инде. Уларга теге аңлатып булмай, мин бит бәхетле булгым килә дигәндә теге күптәрнең атасылар шулай диләр. Һәм үземдә эзләп сабып киттем. Иң беренче эш орны минем булды сетевой маркетинг таштан. Ул Казанга сабып киттек, Сочига сабып киттек 12 яшьтә миңа. Шунда йөреп, әзрәк акса эшләп тә маташтык инде. Һәм бер вакыт минең ул компания ябылды. Бул 13-нче елдар, 13-нче елдар. Мин Сочила идем. Һәм Сочила булган вакытта ук шундай усур булды. Минең акчалар да бетте. Һәм мин 3 көн хатта тышта йокланым. Скамейкала. Скамейкала йоклап йөрдем. Һәм офиста булган бөтен утыргыстарды хатып, билет акса алып, Уфага кайтып киттем апрель айында. Һәм инде кайткас нимә эшләргә? Авылга кайтып оят. Хәзер мин студентлар белән бит инде Авитала объявление бердем дә, студенты разнорабочие дип. Хәзер теге Тимур команда оештырып бердем. Хәзер шундай эшмен булыштык. Шан Мунсара төди башланык. Авылдан мужиктарды китердем дә, оларды 12 яшькә яшь. Оларды Мунса төзәтәм. Үзем прораб теге, үзем эшләй белмәйм инде теге. Ашырга бешерәм, нимә эшләтәм шулай дип. Шуңа займастым, шуннан бер Мунса автомойка асып маташтым. Автомойка асып йөргәндә мин дур аксага тәйтәм электем. Теге алгайным долгка, адак мин эдләй башланылар, адак теге бандит макашларга элеп киттем. Шуннан нык дур стресс кисердем дә, кайтып киттем авылга. Хәзер нимә эшләмәдем, нишәп минең килеп сыкмай һуң. Кулга акса килмәй. Акса килмәй, теге килеп тә сыкмай. Хәзер не то эшләйм микән. 2 ай тирәһе бесән сагып, теге булай акса эшләп уйлавым инде. Шул вакыт баласак хыялым искә төште. Мин һәр вакыт ниндидер бер шоу эшләргә хыялым бар. Теге Майкл Джексонның шоуларын карайым. Мин Олег Газманов охшап торган. Әлбәттә, телевизордан Олег Газманов күрәтләр. Һәр вакыт. Сальто эшләгәннәр. Мин дә сальто эшләйм, килә дип сальто өйрәндем эшләргә шунда. Шуннан шул вакыт башка уй килде. Мин бит сәхнәлә бейегем килә иде һәр вакыт. Нык итеп бейеге килә, сальто эшләгәлә. Һәм 19 яшымда мин бейегче булырга дип үземә максат куйдым. Бейегә өйрәнергә. Һәм Өфөгә килдем. Һәм адак Стәрлетамга киттем. Стәрлетамак бейеү театрына эшкә урнаштым. Мин бейеү образование булмаенча, мин ничектер эшкә урнашып китеп, ел ярым шунда эшләп, шан анда эшләгәндә Тамада булып киттем мин. Тамада итеп алдым. Аны увольнестеп мин әйтәм инде шул момент булды КВН уйнаным. Йырдар йырлап маташтым. Адак мин ел ярым Айдар Галимовтың командаһында эшләнем бейеүче булып. Бана, шуны онытканным, Шунда ел ярым эшләнем. Шунда мин нык зур багаж җыеп, мин әйтәм бит, ул вакытта хатта исемдә бер егет 3 бүлмәле квартирада яши торган идек. Мин йокларга даже караватым булмай торган. Матраста йоклап йөри торган. Чөнки мин әйткәндә алып түгел моны. Шуны гына булдың кунакта инде. Кем генә кунакта булмагандыр инде.
Һәм шул вакыт йөреп без Рөстәм Гызатульман танышып киттек. Һәм Рөстәм агага хыялымда һөйләнем. Рөстәм агай менә мин бию булдым, тамадала бөтен нимә эшләп караным. Йырлай да беләм, курай да уйныйм. Но миндидер бер шоу булдыргым килә, Рөстәм агай. Әйдә эшләйек һуң дип инде. Ничек эшләйек? Киттек студияга ти. Бардык та, нимә беләһең? Мин тоттым да шайтып уйный башладым команда итендә. Рөстәм агай та, һин бит дөнья буенча шундый бер музыкант булган килә дип инде. Әйе. Шан әйдә һуң бер дөньяга яраклы музыка эшләйек. Бында бәлки башкорт телендә лә кирәкмәйдер. Бәлки инструменталь музыка эшләйек дип әйтәм. Әйдә эшләйек. Мин команда уйный башладым. Ул бер вакыт шундай теге музыка эшләй башлады бит. Һәм килеп сыкты иң беренче көй. Был инде Евразия атала инде, по-моему. Әйе. Шул вакытта без бана интенсив була икән. Мин бер 21 яшь булдым икән. 22 яшь булдым икән. Шунда иң беренче Зайниддинның музыка килеп сыкты. Һәм без кайда сыгыш шәһәргә. Таптык та бер фестиваль Алтайда. Заявка ибәрдек. Ул Башкортстаннан артист без мотор дип эшләдек заявка. Ә минем 2-3 көнгә көйем бар. Киттек Алтайга машина утырып та Ларгус мен машина бар. Барып биттек, килһәк анда стадион. 10 мең кеше. Беренче сыгышым стадионда булды. Сыктым да үз көйем бар бит, уйнайм. Шан организаторлар әйтә: "Ну, бүтәле бей башлар. Давай еще уйна" дип әйтәләр. Там юк, пока етер. Бүтән көйем юк бит. Шуннан башланып китте. Ада Киргизиягә киттек машина менән. Шуннан кайтканнан соң без инде Рөстәм агайга утырдык та был направление, дөрес направление. Һәм инде мин төрле инструментларда уйнарга өйрәнеп, шуларга һәрберенә музыкалар эшләп, мин дә 23 кайтканнан соң ГКЗ Башкортстанда арендага алдык та 23 яшьне миңа. Без Башкортстан дәүләт концерт залында беренче тапкыр шахсан концерт эшләдек. Был студия әйткәндәй, так, Бульвар Ибраһимов урнашкан ни бит ул вакытта студия. Ул вакытта башта студия безнең булды ниндә? Южный автовокзал ягында. Әйе. Был инде 2 катлы, исләйм. Шунда студия булды. Алак кына без Бульвар Ибраһимовга студияны күсереп алдык. Шунда без инде безнең музыкаларны яздык. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде үзебезнең эфирыбызны дәвам итәбез. 295-97-72 безнең тура эфир телефоны, WhatsApp андары 937-37-40-24-24. Бүген бездә кунакта Захир Зайниддинов һәм инде Регина Зайниддинова. Зайниддинова, барлык булган һорауларыгызны безнең тура эфирда әйткәр аласыз. Без һинең менән һөйләшә башлаган һинең гомумән әйткәндә тормыш юлың буенча, чөнки әлдә һөйләшеп утырабыз дип кулланып утырабыз. Нимәгә? Чөнки ничек, ниндәй дә булһа уңышлы артистны күрһәләр, яһә уңышлы кешене күрһәләр, һәр вакытта "Эй, уның аксаһы бугас булай та инде, анда теге кул-кулды юат" дип әйткән кешеләр дә бар бит инде. Теге әсет телле кешеләр күп безнең халыктың арасында юк түгел, һәм ошыны менә әйтеп утыруың әлбәттә миңа куанычлы, чөнки был проектты эшләр өчен, үзеңдә тәүсиратта эшләр өчен кеше буларак күп көч түгергә кирәк бит инде. Һезнең эш дәвам итте шул Рөстәм Гызатульман бит инде. Һәм ошо эш тамамлангандан соң һин үзең шәхсән эшләй башлайм дип ничек һөйләштегез Рөстәмән? Без Рөстәм менән бик яхшы мөнәсәбәттә, без менән дуспыз, без менән ул минең остазым, ул минең наставник диләр бит инде. Бына безнең, продюсер белән контракт була бит инде, шу контракт эшләнек, бергәләп күп елдар, бик күп концертлар куйдык. Мин 23, 24, 25, 26 яшькә тиклем елына 300 концерт куйдым. Елына 300 концерт. Хәзер 300 концертты куя алына китерһәм бит, мин бер вакыт булып эшләмәсмен. Чөнки мин шул тикем үземдә теге эшемә нык бирдем. Минең тормышым дәвамы мин күрмәнем үземнең яшь сагымда. Мин тормышым зарулым үтте, машинада үтте. Һәм Дворец культураның артына килеп туктайың да бит, алдында күрмәйһең. Сахнага килеп сыгаһың да, концерттан соң артынан килеп сыгаһың да, арттан юлда бараһың. Һәм мин шул 23 яшьтән 26 яшькә тиклем үткән арада нимә эшләйм? Ул мин һәр вакыт придорожный кафеда ашап утырам һәм һәр вакыт юлда барам.
бір меңләгән концерт қойдық шулар ала. Ол Европа елдерін орап сақтық, Македония, Болгария, Босния, Черногория, Албания, Киргизия, Казахстан, Турция, Өзбекистан, түрлі елдер. Бүтін Башқұртстанды оранық, бүтін Ресейді оранық, күніне 1200 километр өте тұрғайнық за рулем. Һәм Рөстем ағай мен асаптанық зор іштар ішланық. 26 яшында меңе, мен тағын Өфілі концерт қойдым да, мені сақырып алдылар, ядып әділер, костюмыңды кей, һәм кел. Костюм кейдім, ертеңсек 11-ға келіп еттім. Менге министр культура ядып етінде. Кел һәм, онда индейдер награждениялар беріп тұралар. Мен білмәнім да ондай награда бергендерін. 26 яшында менге заслуженный артистісін берділер. Өдім аптыраным. Һәм шул вакыт искә төште, мен әйткән, үзем әйткән хәлләр, теге мен оқуымдан киттем дип әйттем битендә. Оқуымды барып мен тамамланым. Заочно тамамлап, әсәйемә кайтып дипломды бирдем. Диплом әле һәм әсәйемдә ята. Һәм мен әсәйем әйткән, миңа 21 яшында әсәй. Ул көйә инде диплом юк, менә оқыманың. Мин миңа ышанаһыңмы, мин яратам дип. Әсәй, әйдә шулай һөйләшәбез. Мин 5 елдан һиңа диплом алып кайтып бирәм. Мин 5 елдан әсәй дипломга түгел, мин Башкортстанның атказан артисты булам дип әйттем. Һәм 5 елдан Башкортстанның атказан артистын бирдем. Алла Тәгаланың амин дигән һүзне тап килгән дип. Менә нимә әйткән килә? Ул мин үземнән генә алып әйтәм. Барлык кешеләргә әйткән килә. Әгәр дә теләк булһа, әгәр дә кешенең ниндидер бер шундый хыялы булһа, был дөньяла булдыра алмаслык әйберләр юк. Һәр кешенең үзеннән тора. Менә мин шул тикемне теләгән бар инде, шул тикемне эшләм. Көндәр, төндәр буе йокламай торгайным. Авырып, егылып китә торгайным. Ул теге әле һаман теге минең тугандар гына белә инде ул. Син Заһир әле һаман шулай йокламай йөрейме диләр. Төн юк, көн юк. Мин әйтәм, яшәгән урыным матраста гына яшәдем. Мин кайтып сиргенә юынам да, киемде киям да, юам да битендә кире торам. Хатта минең бер вакыт футболкаларым күбәйеп китте. Әйтәнчә, миңа 50 футболка ти. Чөнки минең ул футболка юырга вакытым булмай торган. Мин барал футболка басып китә, магазинга инәм да, теге хатып алам да даже китәм. Шул тикем теге ныгышланды. Һәм мин бер вакытта уемда моны кәләш алып дип уйламаным бит. 26 яшендә миңа шул бер яңа шоу булдырдык. Ул шоуга күп итеп акса халынды, бүтән булган акса шунда китте инде. Һәм карантин. Мин бүтән булган аксамды шунда алдым. Хәзер карантин башында аксалы юк, бер нимә юк. Минең шул вакытта булды беренче менә кризис. Мин теге туктаным. Теге 3 ел буена, 4 ел буенамы теге 5нче скорста барып, хәзер туктагайным. Ан уйлайм бит инде. Кешеләр нимә эшләй икән ертән торгас? Кешеләр нимә ашай икән? Ничек яшиләр икән? Мин онытканмын кешеләр ничек яшәгәнен. Шул тикем теге үземнең эшеммен генә яшәдем. Һәм яңынан яшәргә өйрәнә башладым. Шунда беренче тапкыр табигатькә сыгып йөри башладым. Сплавтар оештырып йөри башладым. Һәм шул вакыт туктагас кына менә Регинаны асраттым, кәләш алдым. Һәм мин рәхмәтлемен Худайга, вакытында мине шулай туктатып, мине кустым, туктап тора алыдрак. Бунан теге артист тормышынан башкала тормыш бар бит дигән мин уйга килдем инде. Һәм Аллага шөкер, менә Регинаман 3 ел танышбыз. 3 ел була инде бу ел. Аллага шөкер, кызыбыз туды, кәләш алдым, яшәп ятабыз. Һәм инде мин бәхетлемен. Именно шундай тормышты миңа Худай биргәнгә. Регинага шунда һорау. Заһир, атай буларак, ир буларак нисек ул? Яхшы инде. Яхшы ир, яхшы атай. Нинди кылыктар охшай? Ул бик тыныс, русса әйтмешле, ответственный. Йылы һүҙ әйтә белә. Шулай тактильный инде русса әйтмешле. Миңа шул бик охшай. Кызын бик ярата, мине нык ярата. Шуңа һиңа рәхмәт зур итеп. Үҙеңде катын итеп тояһың. Мәсәлән, шул концерттагы күк өйдә һикереп китеп йөрмәйме? Кыскырып, мин зайдин дип. Аның режим энергосбережения. Өйдә. Включаться ителәләр. Ул өйдә тыныс кына. Йоклап йөри ул иногда. Шундай.
теге күп кеше мине сахнанан көрүп үйрөнгөн кишилер ушундай көп осураулар болду да. Регина менен таанышкан убакытта Регина ушундай. Машинага кетип барабыз. Ол мен сахналар көрө элебит. Һәм мен тормушта нык тыныс киши. Мен кыскырмайм да, мен шундай тыныс кына айтып, яйлап кына сөйлөшөм. Сахнага чыккан бетинде түгө бүтүн энергиямды, бүтүн үстөгө болгон көстөсү караң бетинде. Һәм кеше ойлойм. Гафу ит, безгә шылтырату бар тигәр. Кабул итәйек. Хәерле кичә Тура эфирдә, һаумыгыз? Алло. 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 Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Захир балакай. Сиңа исәнлек, саулык, сафалык, байлык, узун гөмүр тилеймин. Рахмат, Доротеп. Мен сени карап отырам, мен уже курт кеше. Ну, мен сени караймын гүлдө. Шул чакы матур, шул чакы искиткиш. Жырлайсың. Рахмат. Рахмат. Яра, исән сау сиңа. Зур рахмат. Зур рахмат. Безгә шылтыратканыгыз өчен, достар, һез дә безгә шулай дип шылтыратып, үзегезнең барлык теләкләрегезне йеткерә аласыгыз Заһирга, һәм инде Регинага, Зайнетдиновтарга. 2-92-72 фикылларын коды 347 WhatsApp хандары 7-937-7-40-24-24. Без синең менән һөйләшеп ултырган мәлдә белеп калдык бит инде. Һин гаиләле. Гомумән үзеңне ничек тотканыңда, һинең менән килешергә була, чөнки миңа үземә әйткәннәр булды. Менә Фатих эфирда кыскырып, нитеп, менә радиога утырганда, инде шундай дәррәү барганда, калай һин шундай скучный кеше икән дип әйткәннәр булды. Улар теге үрәнәләр күреп образда түгел инде, менә эш вакытында һин бөтенләй икенче кеше. Менә эфирда утырганда мин бөтенләй икенче сыккас бит инде. Икенче һәм һин аңларга була. Шулык эштән тыш, гаиләнән тыш, тагым нимә менән шөгыльләнергә яратагыз бергә? Без нимә менән шөгыльләнәбез? Без быел ял итәргә өйрәнә башладык. Мине бала сактан беркем ял итәргә өйрәтмәгән. Ана мин бисләмәй, минең ата-әсә ял итмәй торган. Алар гомер буе эшләнеләр. Әйткәндә, мин ата-әсәне һәйбәт беләм, һәм инде Заһирның өендә лә булдык, унсанда ла булдык. Шуңа шундай якты, күңелле авыл кешеләре бит инде. Әйткәндә, бөтәһе әсәһе, атаһы, бөтә булган тугандары ла, бөтәһе шундай музыканы яраткан кешеләр. Мин хатта хайран калып кайттым бит инде. Атаң ничек гармонда уйнаган? Ул бит үзе бер ни тора бит инде. Аның кисәгенә туган көне булды. Әйткәндәй, Атаемда. Ошы фурсаттан файдаланып, мына һез яңа Зайнетдиновтар гаиләһе атайыгызны камерага карап, ысын күңелдән котлagыз туган гөрмән. Атай, һине ысын күңелдән туган гөрмән котлайбыз. Әлегә мәлдә карап ултыралар дип уйлыйм атаемда. 55 яшь тулды. Без нык итеп яратабыз. Хөрмәт итәбез. Рәхмәт шундай тормыш биргәнең өчен. Рәхмәт матур итеп безне премьер күрсәтеп үстергәнең өчен. Без һиңа рәхмәтлебез. Һәм мин шатмын минең шундай атайым булганга. Кайным, туган көнең менән кайнар котлайбыз. Һиңа курстай бәхет, озын гомер, һаулык теләйбез. Шундай һәйбәт ул үстергәнең өчен һезгә зур рәхмәт әйткем килә. Һәр сак шундай һәйбәт кеше булып кал. Без сине яратабыз. Менә кемдең ибетте? Хәзер менә ул кара ултралар да инде хисләнеп тә киткәндер дип уйлыйм. Кемдең улы һәм инде килене телевидение аша котлап ултыра бит ата-әсән. Ысын күңелдән без дә ошо котлауларга кушылабыз. Без бит инде ял итәргә өйрәнә башланым. Яңа гына тип башланык бит инде. Ата-әсә әлбиттә көне-төне эшләгәс бит инде. Һез менә ничек ял итәргә хәзерге мәлдә өйрәнә башлагыз? Без табигатькә йөри башланык бит. Быел теге ел Заһир мине беренче тапкыр балык тотырга өйрәтте. Нимәгә кармакка тотабыз? Әйе. Кармакка без санаторийга барып кайттык. Менә мин уйламай торган санаторий теге һәр вакыт уйлыйм бит инде. Ул теге оллар өчен ялтып. Соңларында шәп икән ул. Инде шифаханага бардык. Былтыр якты күлгә бардык. Онда массажына йөрим, ята. Мен шул түгел максатым. Мин хәзер максатым бар ел һайын санаторийга йөреп ялтырга. Мин шулай ук былтыр
атай сайымды, қайнымды тоже билетлар алып санаторийға бардык, асты санаторийна. Һәм олар тоже ялтып кайттылар. Беренче тапкыр санаторийда. Мына оларға 50 атайма 55 яш, ул беренче тапкыр санаторийга барды. Мен уйлайм, 5 сактан барып өйрәнер кирәк турга алтырга. Чөнки без һәр вакыт өттер. Эшләр кирәк, ялтырга өтмәнләр. Әмма хәзер без мен үзем дә хәтта укып сыктым массажистка. Ого, Гиродотерапевтка. бана. Хәзер теге монса эшен өйрәнәм. Хәзер мен теге парильчиктер теле. Шу теге шифа парениен өйрәнәм. Һәм мына шуга аркалы оригинал һәр монса ярата башлана. Мин бүтән монсага барһак, бүтән тугандарды мин савам. Минем хобби. Мен хобби шул монсала мотор дип сабындырам мен кешеләр. Так, миңа концертка билет кирәкмәй? Заһир. Миңа әйдә, бер көз һинең белән Мусага барып кайтайын. Мин дә үзем һидгем килә. Дисек Зайнетдин. Мин йырлап үзләп. Булакта кубыз килеп сыгайын. Әйткәндәй, без бит инде һине монан бушка гына бунда сакырбанып бит инде. Беренчедән юбилей, икенчедән ниндәйдер 30 яшькә иткәс кеше йомгак яһай бит инде. Гомумән әйткәндә, йомгак яһап яңа 10 еллыкка ниндәйдер планнар кора бит инде. Һин ошо мына 30 яшь гомереңдәге гомереңдә мына әйткәндә нисегрәк карарның, нисегрәк төймләштерернең 30 яшькә тиклем җитү. Мин нык рәхмәтлемен. Мин нык рәхмәтлемен. Мин беренчедән әйтә алам, мин яратам. Беренчедән үземне, кешеләрне, табигатьне, дөньяны, Худайды. Мин рәхмәтлемен бүтән дөньяга, Худайга рәхмәтлемен бит. 30 яшькә итеп, Аллага шөкер, аяк кулларым исән һау. Минең кәләшем бар, ата-әсәем бар, кызым бар, яшәгән өем бар, машинаһын да алдым. Тугандарым бар, достарым бар. Һинең күк достарым, якындарым бар. Мына концерт куям. Минең тамашасыларым бар. Ул тамашаларга тул достар ул. Чөнки мин үземнең истә булган теге шундый ниндидер хис туйгыларымды үземнең йырдар аша халыкка yetkir алам. Һәм инде мин имәгә бәхетлемен. Минең баласташны хыялым бар иде. Мин Башкортстанды бүтән дөньяга күрсәтергә дип гел хыялланып торганым. Менә хәзер быелгы елдагын алганда мин инде Китайга барып кайттым. 3 тапкыр Казахстанга, Белоруссияга, менә 20 Өзбекстанга барам һәм бүтән җирдә Башкортстан исеменнән Башкортстанды данлап, без Башкортстаннан дип сыгыша ясакмын. Һәм мин шуның өчен нык минең максатым шулай. Алла бирһә мин беләм, мин бүтән дөньяларның бүтән илләрендә сыгыша ясакмын. Бүтән җирләргә барып күрсәтәсакмын. Без Башкортстандан килдек. Башкортстан дигән шундый республика бар. Онда шундый милләттәр яшәй, онда шундый инструменттар бар, онда шундый халык бар. Һәм инде мин уйлыйм, бүтән дөнья Башкортстанга килергә, ялтыра килергә, күрергә үҙҙәре киләсәктәр. Дип уйлыйм. Мин шундый максат менән әлгә тигән яшәйм. Шулай булын һәм әлбиттә Алла бирһә безнең бит инде 35 яшь бар. Ярай 40 түгел, 45 яшь. 5 елга бер сахарып торган эфирга. 5 елга бер түгел инде. Юк, шундай хәлдәр күбрәк булып торган. Якты хәбәрдәр менән, яхшы хәбәр менән килеп торуга. Белешкә без килә кызыгы турында. Нимәгә? Чөнки әлбиттә музыкаль гаиләләр дип яшәһәм бик тә хата булмас, чөнки безнең бит инде Регина әйтеп үтте, ул да йырларга ярата дип бит. Атай Курайда ла уйный, Кумызда ла уйный. Йырлай тигәстә. Безнең бит инде күп вакыт калманы. Бездә инде һинең йырыңны тыңлап үтергә уй бар бит инде. Мөмкин булһа, җавап бирергә генә кирәк булсак та, иң беренче кызыгыз музыка ягына йырлаймы, нимешләй? Әсәй нимә дип әйтер? Чуйкаһы бар аның. Бергә ярата ул. Йырлай башласаң, сразу аяклары һикереп китә. Кыскырыла башланы, үзләйм әллә дип һорайм. Менә шулай. Без дә бик шатбыз һәм Алла бирһә, ул да бәлки артист булыр. Бәлки. Кем белә? Кем белә? Теләге булһа, без каршы килмәс. Мөмкин булһа, әйдәгез ошо яңа йырды. Зайнетдин
бит инде без аны мультиинструменталист буларак белһәк тә, ул бит инде кире йыргала, кире кайта башланы һәм беренче яңа сыгырган йырын әле сыкмаган эксклюзив рәвештә безнең эфирда әйтеп китәм. Был йырда инде яңа йыр дип әйтеп булмассыз. Минең Миңлегов агайым, Кумасы Миңлегов Зайнидинов касандыр укыган вакытында шул йырды өйрәнеп кайткан. Ул йырның авторын да белмәйбез кем икәнен, кем йырлаган да белмәйбез. Һәм өйрәнеп кайтканда баян менән шул йырды йырланы. Һәм был йыр безнең гаиләнең йырына әйләнеп китте. Без һәр бүтән кунактарда безнең гаилә бик зур, 74 кеше. Бүтән кунактарда шул йырды йырлай торганнар. Һәм аның припевы бар. Шул припевында мөмкин булса Фатихинда миңа ярдәм итәрһең, тамашачыларга да ярдәм итәргә. Һай дип кыскырып булсак. Biz onu ayta alabız. Ошо бер 2000 елларда язылган, 2009 елларда язылган йырды бүген башкаргым килә. Мен аны буги стилендә аранжировка эшләдем дә, шул үземсә эшләп карага булдым. Әйдә, рәхим итик. Ярдәп карыйкмы? Әйдәгез. Мин ишеттермим. Бер көздөрт. Күзләреңдә кара бөрелгән, кемгә генә карайдар икән, йөрәгемдең нигә янудан, нигә һин аңламайһың икән. Бергә Фәйрүзәм, Hey! Фәйрүзәм, нигә һин аңламайһың икән. Фәйрүзәм, Фәйрүзәм, нигә һин аңламайһың икән. Бергә файда бусқарау. Фәйрүзәм, hey! Фәйрүзәм, нигә һин аңламайһың икән. Фәйрүзәм, hey! Фәйрүзәм, нигә һин аңламайһың икән. Монда буги бир. Рок-н-ролл. Куштарың да иң асылы кушу, әйтә торган һүдем шул минең. Бергә булһын безнең юлдарыбыз, гомерлек яр булып кил миңа. Бергәләп тагын бердә. Фәйрүзәм, hey! Фәйрүзәм, нигә һин аңламайһың икән. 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 Фәйрүзәм, Фәйрүзәм. Мына шулай дип Зайнидин менән дә мин бергә бер студияла йырлап йөренем дип әйтәм, бер дә хата булмас. Шундай шәп йыр. Һин мине иртәнсәк зарядкага сыгыра торган. Был хакта берәү дә белмәй. Булды, булманы түгел. Без бит инде бер мәктәптә укыдык һәм инде Заһирды зарядкага бәләкәй сакта мин сыгыра торган. Булды. Нигә дә укый торган, 5тә укый торганым. Фатих бәлдә көн һайын зарядкага типкеләп сыгыра торган. Гимназияла шулай була торган. Мына шулык әйтеп үттек бит инде. Шундай йомгак итеп, шундай юбилей итеп һин эшләргә йөрәһең 27-һе шундай шәп концерт. Әлбәттә бөтәһен дә сакырабыз бит инде бит. Был концертка тагыла кемдер был концертта була? Шайтып әйтәйек, мин күбрәк үзем өр-яңа йырдар әзерләнем. Монда минең күбрәк мөхәббәт турында йырдар килеп сыкмай ул. Ничәптер мин мөхәббәт турында яла алмаем, теге берәй мөхәббәт турында яза башлагам да яратам һине
Башкортостан тим дагы. Арагында бар бер нисектер мына патриотик ярга айлана китә, чөнки күңелемдә шул яталар инде. Әз Башкортстанга кызганмайгызмы Зайнетдин? Юк, әлбәттә. Юк. Мин дә Башкортстанды яратам. Һәм күбрәк төрле блоктар буласак, теге патриотик блок концертта буласак, Өфөгә багышланган блок эшләбез, чөнки быел Өфөнең юбилее бит инде, шуңа күрә Өфө турында бер йырдар эшләбез. Һәм инде миннән башка мин әлеге мәлдә теге продюсер буларак эш алып барам. Һәм минең яшь артистлар сыгыша ясак. Уларның беренче йырдары, икенче йырдары мин шуларда әзерләп үземнең концертыма сыгарам дим алла бирһәм. Һәм инде берничә дуэт буласак, онан пока әйтке килмәй. Чөнки Концертка килегез, Ай. карагыз һәм бөтәһендә әлбәттә мотлак рәвештә әйткәндәй Зайнетдин концерты тигәстә ул һәр вакыттагы сифат, һәр вакыттагы шәп музыка һәм инде шоу буласак. Шуңа һезгә зур рәхмәтемне белдерәм. Кызганычка каршы мин һезнең белән тагы бер сәгать һөйләшермен шунда ултырып төшмәстән. Һезгә зур рәхмәт вакытта алып килгәнегез өчен. Һиңа әлбәттә иҗади урдар теләйм. Алла бирһә эшең дә барһың, гаиләң дә шундай таза, һау, сәламәт булһын. Һәм әлбәттә һау булайык, калгандары әлбәттә булыр дип һезнең белән хушлашырга вакыт килә. Амин, рәхмәт. Сакаровыз рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, Шулай итеп, спасибо. хөрмәтле дуслар, без инде эфирыбызды тамамлайбыз. Бүген бездә кунакта Заһир Зайнетдинов, Башкортстанның атказанган артисты һәм уның катыны Регина Зайнетдинова булды. Һезнең белән мин киләһе дүшәмбегә тиклем хушлашам. Һау булыгыз.